Bugün biz Tatar halkının din işliklisi Mevla Kılı'ga bağışlangan stellıga nigiz salabız. Şita ауылының нәқ үзәгендә җәй уртасында Мәүлә Кылы истәлегенә стелла куелачак. Бүген аның нигез ташына киләчәк буңга мөрәҗәгать белән капсула салынды. Анда чын кешелек кыйммәтләрен, үз ватанына карата мәхәббәтне, туганлыкны сакларга дигән васыят язылган. Һәр барчагызны котлыйм менә бу вакыйга белән, бу истәлек вакыйга безгә милләтебезнең, телебезнең киләчәге өчен игелекле хезмәт итсен дип уйлыйм. Агачның тамыры сәламәт булмаса ул кырый бит. Бетә, юкка чыга, шири. Менә безнең милләтебезнең дә менә шушы Мәүлә Кылы шикелле шәхесләребез, башка галимнәребез, алар безнең тамырларыбыз. Стелла тирәсендә паркта төзиячәкләр. Шул рәвешле ул авылның иң матур урынына үрелә. Яшьләргә, өлкән буынга ял итер өчен бик матур урын булыр дип өметләнәм. Кайбер тарихи чыганакларда Шыта авылы 15-нче гасырда барлыкка килгән диелә. Урта гасырның танылган суфи шагыйре биредә туган. Галимнәр аның биографиясына караган фактларны шигъри әсәрләре аша тыргыза. Мәүлә Кылый Казан ханлыгы алынганнан соң милли әдәбият һәм дин кысрыкланган вакытта иҗат итәргә курыкмаган шәхес. Нәҗия Арсланова шагыйрь иҗатын аның тормыш юлын өйрәнгән. Менә Мәүлә Кылый бу инде бик күп язмаларда, тарихчыларның язмаларында әйтелә, Шыта авылында туган, 17-нче гасырның ахырында. Бүген Шыта авылы мәчетенә Мәүлә Кылый исеме бирелде. Кунаклар монда Коръән аятларын укыды. Ассалату вассаламу аля ашрафил анбияи вал мурсалин. Питрәч районында бүген Мәүлә Кылый иҗатына багышланган конференция ачылды. Монда район тарихы күргәзмәсе әзерләнгән. Аның белән илнең 12 төбәгеннән галим таныша. Башка бик күп районнарыбыз эчендә республикабызга бу бик матур үрнәк, менә андый шәхесләрне табарга кирәк. Шундый шәхесләр аша без үзебезнең милләтебезне үстерәбез, саклыйбыз, традициялар, гореф-гадәтләребезне, тарихны күтәрү ул безгә киләчәккә юл күрсәтә дигән сүз. Әйткәннәр бит инде үткәнен белмәгәннең киләчәге юк дип. Шуңа күрә мин бу очрашуга зур әһәмият бирәм һәм зур өметләр баглыйм. Мәүлә Кылый булмаса, безнең мәрҗәниләргә кадәр әле диннең барып җитүе билгесез. Әле Тукайга кадәр безнең телебезнең барып җитүе билгесез булыр. Чөнки ул эстафета рәвешендә шушы борынгы Болгар ханлыгы чорыннан, Казан ханлыгы чорыннан телебезне, әдәбиятебезне җиткергән менә 19-20 еллар гасырларга. Мича елгасы һәм Казан арты җирлекләре аз өйрәнелгән ди галимнәр. Туган як тарихына Мәүлә Кылый тормышы кебек халкыбыз өчен мөһим мәгълүмат җитәрлек. Бүген монда без шәхесне искә алып, әлбәттә төбәкчеләрнең алда торган бурычлары турында, алар максатлары турында сөйләшергә тиеш дип саныйм. Biz iki нәрсәне эшләдек. Беренчедән Питрәч тарихын өйрәнә башладык, һәм аның табигатьләрен. Икенчедән без Мәүлә Кылыйны күтәрә башладык. Ул безнең әле 3нче конференцияда булачак. Тарихчылар яңа очрашулар вәгъдә итә. Алар халкыбызның танылган шагыйрьләре мирасын кабат халыкка кайтаруын максат итә. Питрәч районыннан Динә Исам, Алмазбек Динов, Яңа гасыр каналы.